Сәлем достар, бұл әйдә жырла проектінің бірінші этабының бірінші шығарылышы. Хаманы алып барушысы мен Артур Сабиров. Нәрсәсің ол әйдә жырла проекты? Бұл бик ғади достар, Татарстан Республикасы бойынша түрліден түрлі жыршы егетлер, қызлар өзәрінің жырларын видео тасма форматына яздырып, әйдә шаяр проектінің Instagram аккаунтының директ өлішіне жіберділер. Біз аларны әлбәттә сойлап алдық, һәм бүген сіздің білән бірге аларны тикшерербез. Нәтиже ясаучылар бүген біздің йылдызлы жюри әгъзалары. Алар белән танышып китербез. Татар эстрадасының яқты йылдызы. Ул да булса Илназ Гарипов. Хайырлы көннәр. Илназ, сәлам, кәйфләр, эшләр. Әйбәт, Аллаһка шөкер. Бик зур рәхмәт сезгә. Менә шушы дөнья күләм булган вазгыятьтә үзегезгә чакырып, әзрәк кенә буш вакытны алганыгыз. Ярансы, яры, как гелик. Әйбәт. Бик әйбәт. Без рәхмәт Илназ. Һәм инде киләсе жюри Киләсе жюри әгъзабыз белән танышып китәсебез килә. Ул да булса Татар радиосының иртәнге эфирының алып баручысы. Бүгенге кичәдә бердән-бер йылдыз, Йылдыз Гибадуллина. Сәмсез. Сәлам. Сәлам Йылдыз. Ялгышмасам, син хәзер вакытта отпускыда. Шулай бит, ялда. Мин ялда. Лайыклы ялда. Лайыклы ялда түгел, әле. Молодец. Тикшергән инде. Беләм икән. Декретный ялда. Шығарға язсын, ансына да шығарға язсын, әйе. И тебя вылечит, и меня вылечит, да. Һәм инде жюри әгъзаларыбызның соңгы кунагыбыз белән танышып китәбез. Ул да булса Татар эстрадасы. Менә монсы чынлап та якты йылдыз, дуслар. Ишеттеңме? Беләсеңме? Татарча Black Star Мафиның шәшле джиганы. Ул да булса Мөселман варианты. Ул да булса Салават Минниханов, дуслар. Сәлам, Салават. Вообще шеп. Силә. Мен Хәлләр. сөйләп китәсем. 1 метр мен шейдән ераклыкта утырам әйбет. Ничектәге тартыла алмыйм. Илназ, субханалла, баша рәхмәт. Менә сөйләгез. Тәмнесте. Мондай чыннан да теге жюрида теге булган бар, но мондай форматта әле беренче тапкыр миңа уже ошый. Әйе, алга таба таганда күңелләр ошыячак, потому что инде, чөнки инде без әкренләп күчәбез безнең конкурсант, Хамид конкурсанткаларыбызга. Һәм җәмәгать, әйтеп китәсем килә, бу безнең беренче этап. Барлыгы безнең булачак 3 этап. Икенче этап булда булса безнең YouTube форматта булачак. Әлбәттә инде сезнең тавышыгыз ярдәмендә сайлаячакбыз киләсе үткән конкурсантларны. Өченче этапны Алла бирса, без үзебезнең Татарстаныбызның мәркәзебез Казанда зур сәхнәбездә бергәләшеп җиңүчене табарбыз. Җиңүчегә килгәндә, җиңүченең бүләге бик тә яхшы. Беренче урынга лаек булган безнең җырчы егетебез яки кызыбызның бүләге үзенә клип төшерергә 100 меңлек сертификат булачак. Бу инде миңа калса башлап җибәрүче җырчылар өчен бик тә зур адым дип саныйм мин. Әйдәгез, дуслар, озын сүзнең кыскасы, күчеп китик безнең җырчыларыбызга. Бик тә гади 5-бальный шкала буенча аларны игъланларга кирәк булачак. Әгәр дә ошый икән 5 балл, ошамый икән 1 балл, һәм инде алга таба. Кайсыдыр җире ошый икән. Әйе, һәм әлбәттә үзегез куйган балга әзрәк кенә нәтиҗә ясарга кирәк булачак. Ни өчен андый бал куясыз сез? Һәр җырчының ахырында балларны санаячакбыз. Так, килештекме? Әйдәк, беренче җырчыбызга тукталып китәсебез килә. Ул да булса безнең Ахметова Адилә дигән кызыбыз. Ул да булса Казан кызы. Аның җыры белән танышып китәбез. Дуслар, игътибар. Экранга. Илназ, ничек? Миңа бик ошады, Адилә бик ошады, ләкин әле мин 5 балл куярга әзер түгел, чөнки таңларга кирәк барсын да бит, ниме? Шуңа күрә бер караштан. Югары бик әйбәт дигән балл минем булсын 4-ле. 4 балл куясың. Әйе, әлбәттә. Съемка, җыры, Салаватка да бик ошайчак ул. Ага. Җырлап барып. Салават асыңырак. Әйе.
Шуңа күрә Мен ойлап тұрам, бұл Салауатның теге тәрбиелеп жырларға үйреткен қызы түгел мекен? Алай бұлай. Миңа вообще бик ошады. Әйе. Илназ дұрыс айтады, чөнки аңарда мына бұл бар әйбет. Yok ol шыннан да мына бірінші 7 секунд сразу сен кішіне нешек ол өзін презентовать та, шулай сен оны қабыл етесің. Бірінші 7 секунд, ол мына сезіліп тұра, ол шынды уверенный. Екіншіден енді оның тігі қияфетіне қарасаң енді ол шынды тігі голубой түсті енді ол шынды тігі спокойствие деген. Ол уверенный утра қырда музыкантлар тігі оның әзірленген ол бұл бәйгіге. Һәм миңа қалса, мен битінде хис итәм битінде өзімнің не білән, мен аңарға 5 балның 5-сін тапшырыр едім. Молодец. Һәм шушы жыр бойынша иң дұрыс фикер йөртүче коллегабыз Йылдыз. Әйдә. Мен ниндидер теге о кадәр вап барам дип фикерләр йөртергә мин җырчы түгел. Атя монда сез дә бик теге әллә нәрсә түгел. әллә нәрсә түгел дөресен әйткәндә ачыламагыз инде. Дөреслеккә ачыламыйлар, әйе. Шуннан да шойрак бит инде. Мин 5 бал куям чөнки ул әзерләнгән шуннан да җыры матур. Миңа ошады. Мин 5 бал куям. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Илназ, син генә эшәк булып калдың монда. Хәзер Йылдыз аларга 5 бал куйса, безгә 3 куйдык. Монда хәзер бөтен конкурсантларның әйбиләре, бабайлары беләсең ничек хәрләшә. Бөтен авыллары белән. Все, заказлар юк инде сиңа, Илназ. Киләсе җырчы кызыбыз белән танышып китәбез. Ул да булса Камалиева Эльвина дигән кыз. Әйе. Җырына тукталып китәбез. Ümit bilen kıran kızlarına Babılısın kırar Sizin şekilip şeşlerine Bağınırsın kırar Bağınırsın kırar Ünlülerinden kıvıran Yuvalasın kırar Zühtire utanacaksan hava Yuvalasın kırar Әйдә Салаваттан башлык әле барсында. Әйдә әле, мин каршы түгел. Монда вап-папалар юк, конечно. Миңа бу кыз ошады. Бик матур. Кайдыр иштем мин буларны уже. Бик матур җырлавы да бик матур. Ләкин монда бер әйбер бар инде. Менә шушы җырны җырлаганда мин беренчедән теге Илсияне күз алдына китерәм. Әйбет. Ул аны аның җырын сойлап дөрес эшләгән микән, юк микән, менә шу момент бар инде. Чөнки ул Илсия Бадретдинов ул бер битендә аны теге аны копировать итеп булмый. Но бал, ничә бал куясың? Молодец. Мин куер идем моңарга твердый 4. Әйбәт. 4 бал куябыз безнең Эльвинага. Алга таба дәвам итәбез. Йылдыз, син нәрсә дип әйтерсең? Мин дә 4 бал куям аңа. Кит инде. Әйе, чөнки безнең инде хәзер чагыштырып карарга бар җирлек беренче кызыбыз. Чагыштырылыгыбыз бар. Шуңа күрә беренче кыз белән чагыштырганда бу кызга мин 4 бал куям. Алай дөрес булачак дип уйлыйм. Ага, рәхмәт бик зур. Аңлавымча бу конкурста иң кырысы мин булачакмын инде. Иштиясыңмы? Әлбәттә. Мин куердым 2,5, ләкин менә репертуарын искә алып, кайбер апайлар ачыламасын өчен Эшле куясың. Илназ Гариповтан 3 бал. Мин бит әйттем, беренчесеннән чагыштырам дип. Хорошо, бик рәхмәт. Алга таба дәвам итәбез. Менә киләсе җырчыбыз белән чагыштырып карагыз әле. Монысы нәрсә әйтерсез? Таныштырып китәм, ул да булса Юсупов Салават дигән егет. Субханалла. Тыныштан. Шүпрәле егете бу. Шүпрәле егете. Әйе. Ну хат кулларына көтеп торыгыз. Итак, тыңлыйбыз. Танцуй ты со мной, молодой или седой. Танцуй ты со мной, не страдай-ка ерундой. Покачи ты, бирге, әйдә, әзгенә. Китте. Салаватка ташап. Бу яшь Салават бит. Ну, вот синеки инде, опять-таки. Салават, синнән әйдә. Сакаллы кешегә биргә кирәк Бу егетнең үзенең бар аудиториясы, бу вообще молодец. Потому что чөнки ул бу конкурска килгәндә
Мен де міне мен өзімнен шығып айтам, evet, мен өзімнен шығып айтам. Çünkü мен де Тотар эстрадасында келгенде, мен бүтін сенеде теге ошаған стилде шықмадым. Мен гил bir senede ошамаған стилде шықтым, һәм мен шунда уйлап қойдым. Айтам, бу ширтер микән, юк микән менә бу стиль. Мен моның белән тамашачыны яулап алырмын микән, юк микән. Или миңа крест куялар минем иҗатымда, evet, яисә мине тә күтәреп алалар инде. Мин бу егеткә дүртлек куярмын. Илназ, сен көчүп китәбез. Миңа стиле гомумән бу стиль белән мин бик таныш түгел. Бу сен яратан бетте китте түгел, конечно. Нәрсәдер шуны хәтерләтә. Үзе молодец, курыкмыйча шул стиль белән чыккан, ләкин мине әзрәк кенә нәрсәгә ул мәчет фонында, менә әзрәк кенә аңлашылмый. Шуңа күрә ну, Кырыслыгыңа дәвам итәбезме? Эшле. Эшле. Ярар, эшле. Иртәгә әтиәнең беләмәк дип әкел. Хәзер иң объектив. Монда ни Илназ монда манаралар күренмәде, конечно. Бу мәчет булды. Мәчет шул Болгар мәчет. мәчет. Шуңа күрә. Ну, мәчет икәнен күрмәдем мин анда. Манаралар күренмәде. Ну, матур стильдә. Юк, аны теге бернинди гаепләп тә әйтү түгел. Юк, җәмәгать, анан соң бит без монда бит җырчыларны теге тикшерәбез. Җырлар, җырлау сәләтен. Мин аңа куям 3 балл. 3 балл. 3 балл, чөнки бу әйдә җырла дип аталган. Һәм мин чыннан да җирлеген дә аңламадым, төшерү җирлеген дә, мин дөресен әйткәндә сүзләрен дә аңламадым җырның. Менә шул. Сорамыйча булдырамыйм, Салават. Әнә рэп укыган вакытта псевдоним, ягъни никнейм бар имы синең? Нинди синең? Рэп Һәр ягъни. вакыт Салават Минниханов идем, ниндер. Миннихановны алмаштырсаң. Бетә. Ладно, алга таба дәвам итәбез, киләсе. Бик катлаулы булды. Киләсе. Миннихановны алмаштырырга ярамый. Алга таба дәвам итәбез, безнең киләсе җырчы кызыбыз Никитина Зәрине. Ул да булса Арча кызы. Арча кызы. Нихаят нормальный Никитины барлыкка килмәс икән. Jennifer dimdim yürügen şapıda dinlerim Jinler aşağı uyanımda Yanım büyüp dimdim yürügen şapıda dinlerim Dostlar aşağı Итак, 4 балл. Арча була синен башлыйбыз инде. 4 балл. Мен Арчаны түгел, баянысты кроссовка киеп килгән күрәсез инде теге артка фонда бар идән. Тагын фонга бәйләнәсең, име? Юк, дөресен әйткәндә мин рәхәтләнеп тыңладым вокал профессиональ өлкәсен. Инде бу сәхнәгә чыгар алдыннан кайдыр язылган видео, бу профессиональ эштә язылмаган. Ләкин миңа Күрәм тор Арча дакасы икән, име? Юк, бу ялгышмасам. Җырлау дәрәҗәсе менә мин алдан ук әйтеп калдым, 4 балл минем өчен иң югары балл. Әгәр инде бик ошасаган 5 куячакмын, 4 балл. Без аны көтәчәкбез. Заслуженно. 4 балл. Йылдыз. Мин 5 балл куям. Аха. Чөнки Сәбәбе? минем карашымча бик матур җырлады. Киемнәр дә матур иде, баянга җырлый матур дип кроссовка мин күрмәдем. Бу эшеннән дөресен әйткәндә аңа игътибар итмәдем. Үзе бик шибәр кыз, бик матур кыз, буйсыны бик матур, киемнәре матур, җыры матур. Шуңа күрә 5 балл. Һәм кыска гына фикер йөртүче. Миңа да бик ошады, шу димдимне шулай матур иттереп ул җырлый. Ләкин бу кызга мөмкинлек бирелгән. Аны шушы булган бөтен директтан аны сайлап алганнар һәм ул шушындый видеоны теге кроссовки тора, артта ниндер күлмәкләр тора. Һәм менә шунда без бит инде нәрсә дибез? Моның җиңүчесе аңара клип бүләк итәчәкләр. Клип 100 меңлек клип бүләк итәчәкләр. Һәм шушы кыз отса, ул шушы клип белән ничек кулланыр микән? Калган җырчылар да үзенең җырларын җибәрә икән, матур итеп төшерсеннәр әле телефонга булса да, хәтта бу артдагы булган киемнәрен һәм кроссовкаларын алып куйсыннар иде. Шуңа күрә мин бу кызга тавышы искиткеч ул хишмәс ман. Менә шуңа игътибар итсәләр. Нашы артдагы әйберләр булмаган булса, мин аңа мөһим түгел. Ул 5 балл бирелде. Бу бит әйдә җырла дип атала. Ләкин кеше 97% күз белән мәгълүматны кабул итә. Шуңа күрә мин аңарга шуның өчен, менә шу момент белән куллана алмаган өчен мин аңарга 4 куям. Бигрәк 4 балл куябыз. Ну, миңа калса суммарны дип әйтгәндә урта нәтиҗәдә баллы яхшы чыга.
Келесі, қызыбызда танышып кетесібіз келем. Ол да болса Абишева Алия, Оқтаныштан. Оқтаныш. Итак, тыңлап қараймыз. Оқтанышы мен қалса... Оқтанышыға биштілер қойырға керек. Тыңлап кетеміз Алияны. Қарашыңа, секрет ауышыңа, жаным мұқтаж қазір бигрәкте. Көздеріңе қарайым, сүйуімді аңлайым, үміт мұтыяна жүректе. Сразу. 4 бал әлбәттә, яңа бек шөй. Әнек 5 түгел. Бик-бик. 5 ул мине прям егып салсағына 5 қоячақпын. 4 бал, чөнки миңа вокалы ошады, гитарада уйнау ошады, һәм гитарада бергә кушылып җырлау ул җайлы гына нәрсә түгел. Шуңа күрә бу аерым бер формат, аерым бер образ һәм почему бы и нет? Ну, Риза, 4 бал. Мен 5-ті қоям. Біріншіден ол Оқтаныштан. Әйе, чөнки ул Оқтаныштан. Миңа җырлауы ошады, мен инде я ошый, я ошамый, шуңа күрә мен бик артык сүзләр сөйләп утырмыйм. Әйе, я 1, я 5, я 4тә булды әле, шуңа күрә мен сүзне Салават абыйга бирәм. Китте хәзер. Әлмә бер тапкыр тайласам дип. Мен вообще Яшерәк просто потрясло меня. Чөнки ул менә шундый рәхәт иттереп аны җырлый. Иркен җырлый. Иркен җырлый. Ул аны теге булай теге кайбер безнең татар эстрадада теге гитара белән теге булай теге ниләре аккордларына кара, ул аны просто плывет. Аның менә эмоцияларына карасаң, ул уйный, ул җырга менә ул кирип киткән, мин аңарга ышандым. Менә мөмкинлек булса, хәтта бу җырны сез миңа флешка бирсәгез, сатып бирегез. Рәхәтләнеп күрмәгез, ул аны иштәгә яздым. Клип чыры. Безнең бит главный приз ул клип, менә күз алдына китерәм, мен әйтәм, ничек ул аны уйнар иде? Ул 100% уйнар. Мин аңа 5 лек куям, вообще молодец. Келесі, җырчыбызда танышып кетәбез. Казан кызы. Кабаттан игътибар иттегезме? Кызлар бик күп монда. Катнашучылар арасында әйтәм. Казан кызы Халиуллина Ойгел дигән кызыбыз. Аның җыры белән танышып китик. Сығылмасылық күшілік кебек идім, әй сындыра икен бұ дүния. Ялғызылықтан жафа шеккен шақта, сыйындыра икен бұ дүния. 4 бал. 4 бал, чөнки тавышның, вокалның профессиональ ягын гына. Профессионал буларак, инде. Профессиональ буларак, бердән-бер музыка белеме буларак миндә жюрилар арасында бәлки. Миңа бик шады 4 бал. 4тән дә әзрәк бал куярга минем ишемдәге кайбер калган җиннәрем ирек бирмиләр. Катлауларак әйттем мен ишә. Әйдәгез Йылдыз, сен андай катлаулы итеп әйтмәссең миңа калса? Әйе, мен кыска гына әйтеп әйтәм, 5 бал. Чөнки миңа тыңлау рәхәт булды. Тавышы бик матур, качествосы ничек булгандыр видеосының. Юк, мен качество сыйфат дип миңа әйтеп карамагыз инде. Монда вообще менә ничек син аны сразу кабул итәсең, менә цепляет, яисә не цепляет. Цепанулы. Әйе. Кайбер вакытта радиода барасың, менә җыр не цепляет. Син икенче радиога куясың. Әлдә ярый бар анда бер 20 станция, evet, нитергә мөмкин. Монда цепляетме, не цепляетме? Менә җырлау буенча миңа ошады. Менә теге җырлау буенча аның менә теге мелизматикасы бар, evet, ул күп кенә. Но мине ни өчендер не зацепило. Драйв юк именно. Не зацепило. Теге ул әйтми менә, например, Илназны мен тоже бик нитәм, уважать итәм, evet, но кайбер җырлары мине кайбер җырлар цепляет, но кайберләре не. Аллаһ шөкер, кайберләре цепляет. Кайберләре Бар. Үмит бар әле. Вообще не цепляет. Evet, шуны да әйбер булырга мөмкин. Но менә монда мине прости. Әйе, монда мине әзрәк кенә теге не зацепил. Но бу мине чөнки менә бу зур шәхесләрне зацепил. Evet, шуңа күрә мин бу ханымга куям 4 лек.
Жыршы егеті өзі танышып кетеміз. Жәмәғат, Балташ егеті Игнастызын танышлан. Сүлейманов Ислам деген егет бұл. Мына мұнда қазір енді... AK-47 бұға болашақ қара. Тыңлай қайды. Сеғі басқаны да өрі. Windows фонда жүр. Рабочий стол. Бұл КВН-да ойнай тұрған малай? КВН егеті бой ма? Иә. Сезіңіз яны? Баташтар біздікі. КВН бойынша яқшы ойнайлар. Қазір жыр сипат тоқталанып кетейік. Сені ойлап түнлерімді берілемін хислерге, менің сиңа хислеремді жырлай турғай кешлерді, жүрегімді аңла жаным салма аны ялпынға, сенің белен өткен күннер шифа менің жаныма, жаныма. Сауат Мелихан түсірген бұға. Жаныма деген жерге бұға ялышмасам? Жаныма или янама? Билдозын тұңғыр. Да, мен ойлайым әлі. КВН бойынша сенекелер бұға айналысы. Нәрсе дейм енді. Клибі енді әзір. Енді мұнда түсіруге керек. Түгіл, девамы бар деген сөздерді де көрдік. Мен Дуам етсінлер демек. Девам етсінлер енді. Өздерінің іштері бойынша девам етсінлер. Алар өздері де бек яқшы іштейлер бұғай. Хам мен қоям 3 бал қоям. 3 бал. 3 бал. Хорошо. 3 бал біздің Балташ егетлеріне, КВН-чикларға. Илнас. Мен айтам дейінде, мен нешек бар, шулай айтам дейді. Біздің егетлер болуына қарамастан, енді Балташ егетлері, аршалар Балташ сабақ, шул біздікілер енді деп саны мен барсында. Непсі күшлі енді өзіңде. Әтнәмдікілер. Әтнә тоже біздікі. Қазан арты. Крим біздікі тағыны, е? Қырым ярар. Бұл мәселеге кірмешігіне. Мен қоям 3 бал. Чүнкі мен әйттім ең жоғары. Тағын бір дабыр қабатлап айтам. Мен объектив, мен ашылана көрмесіндер 3 бал. Чүнкі бұл егетлерді мен де білем. Бек яқшы егетлер. Кім қазір бізні қорап отыра, ютубта, телефонда бүтін нәрседе. Бұлар енді все подкуплені деп әйтіндер үшін мен объектив бәйе берем. Үшлі. Бегірі ебет, ерар. Мұнда мен көрем, мұнда мұнашы шерги, шепен аларыны әзірек кіна интіктірді көрініп тұрады. Үншілер үшіп бері, çünkü biz de onun bilen nitemiz saprikasayımsı klipler düşürgende. Jırna kelgende onu şunday tege layto şunday ezrek kine alla mihi Jumanji şunday formatta bitinde. Ezrek kine gitar bilen iki mında duet şunday. No ezrek kine şugullenseler miya kalsa Onlar bir tane kıvayında da çempiyonları buldular. Onlar talantlı yigitler kıvayında. Qarasan Tataristan gılman istradda mında tavuşta kirek mi? Mında kirek kreatif. Evet bir kızık ayıbır. Men qalsa onlar men qalsa bile oldağı yigitde kreatif. Klipler düşürse bek yaxşı bular edi. No, onlar mana bu klipni düşürdüler, конечно, ne? Bek интересный klip. Klip tamamlanmadı. Evet, no, yigitlerge men oңышlar tilem. Hem 3 bal qoyam. Бик дөрес. Алга таба үстер өчен аларга, шулай бит, омтылыр өчен. Ай. Талантлы егетлер. Әйе. Ләкин талантны тагында үстеме үстерергә кирәк. Алга таба дәвам итәбез. Халиуллин Инсаф дигән егетебез. Казан егете. Балташа кайтып йөри. Әйе, мәсәлән мәзәк кенә. Аның белән танышып китик. Син минем янда кебек, шуңа хәшәт кылмаям, йөрим барып килеп, бишар идем синең белән, мәхәббәт дигән бергә, шунда мәңге калыр идем, тик синең белән бергә. Юк шул андый хыял иде, бары җиргә килгәнбез, монда булган каршылыкны икәү бергә үтәрбез. Салават, однозначно сиңа сорау. Синең структура. Тагын бер хотя бы 15 секунд тыгыл булай тыгыл аса карады. Сүзләр яңа сүзләр искә төште. Дип китәр әйтеше. Ну, рэп битул речитатив. Монда сүзләр белән уйнарга кирәк. Монда теге та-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 та мин хыялымда та-та-та
оборотлар юк. Шуңа күрә теге рэп буенча теге бәяләсәк, надо позаниматься. Шуңа күрә бу егеткә мин куер идем 3. Келештек, Йылдыз. Миннән дә 3 балл, чөнки шундай итеп теге җырланган да, төшерелгән дә, яра теге булсын инде дигән шикелле генә. Теге исем өчен генә. Так сойдет дигән шикелле. Мин шулай кабул иттем, чөнки ул егет теге сүзләрен дә онытып җибәрде бугай анда ниндидер. Күренеп тора бит. Монда кемнәр армияга заталар монда? Мен куер идем 3 балл. Сорамасагыз да. Куер идем 3 балл, чөнки минем куясы килгән икән әлләр. Сәгәдер менә шушы яшь егеткә минем ниндидер шанс бирәсе килде. Бәлки ул җырны үзе язгандыр ул. Бәлки аңар 16 яшьтә, ничә яшь дидең? Язылмаган анда. Язылмаган. Армияга китәде. Ул уже шигырь язган икән, шушы әйберне язган, ул уже молодец. Мин дә шигырь язып карадым бит берсендә. Укып күрсәтәм кыскаңна. Син басуда басып торасың, кырда кайын үсә. Кайын өстеннән күбәләк күчеп тинеп иттереп килеп төшә. Син кая йөрисең? Син кая йөрисең? Кешегә сөйле күрмә моны, безгә каршы кешегә сөйле күрмә. Мин шуннан соң аңладым. Шигырь это не моё. Итак, алга таба дәвам итәбез. Киләсе конкурсант кызыбыз белән танышып китәбез. Ахмед Валиева Гулине дигән кызыбыз Түбән Камадан. Тыңлыйбыз аның музыкаль бүлеген. Yanımdan ödep gitsen de ağlasın canıma. Bir görüde eylendin sin hislerimden yazına. Ekiyette min konakta, sen yanda bulgan şakta. Ben de bir kişe ittirip siliyolam bu hakta. Canım canım canım, padişahım padişahım. Esin minim yüreğinin sultanı. Canım canım canım, sultan hey sultanım. Mengege birge uyup deyip Xudaydan sırağanım. Әйдәгез музыкаль белеме булган кеше башта бирсен әле бәяне. Дөресен әйткәндә, вокал сәләтләре бик зур. Мен менә тыңлап торам. Бәлки репертуар әзрәк дөресрәк сайланып бетмәгәндер. Бу инде теге яңарак, шундыйрак җыр әзерләргә тырышлар. Минем беләсезме, моңа 3 куярга кулым бармы? Шуңа күрә Синең балл? 4 балл. Дәвам итәбез. Йылдыз. Мин 4 балл куяр идем. Сәбәбе? Чөнки чагыштырганда, әлеге дә баягы вокал сәләт, мин инде вокал сәләтләрен дөресен генә әйткәндә, безнең бәйләүчебез бар, качествоны бәйләүчебез бар. Син буларны инде. Мин шуларны, әйе. Бәйлибезме? Гомумән тутар сырасында 2 мужикны бәйләргә ярамый. Гомумән 4 балл. Я ярагыздан мин утырам. 4 балл. Дуда бигәрәк әйбәт. Миңа калса, бу кызда кыяфәте бар. Бүтін теге симпатичный, мотор кыз бу. Вот. Теге вокальный данныйлары бу кызда бар. Бик мотор җырлый. Кайбер җирдә теге әзрәккеннән не попадает, но мин аны аңладым. Аның теге не музыкасыннан ул җырлый, аны перебивает та бәлки музыкасын ишетеп, бәлки шуңаргадыр. Вот. Булай теге ниткәндә ул бирилеп теге кайбер вакыт теге җыр эченә кирип китәсең бит. Кайбер чакта чыга да алмыйсың дип. Миңа калса, бу кыз мине зацепить итте үзенең менә бу ни белән, исполнениесе белән. Мин бу кызга бирдем 5 балл. Ну, ансы безгә караңгы. Миңа калса бәяләр яхшы булды. Инде киләсе җырчы егете үзлә танышып киткәндә, аның исеме Илгиз, фамилиясе Мухуддинов. Үзе безнең Казан егете, тыңлап китик аның җырын. Özün yola çıktım, yolşa teslim. Yaktı dünya boylap, bara köşem. Küp meğammer bir elgende. Salavat ağa sinekli. Bu dünyaya bir bizler ikili. Silme, minme, lekeme. Bu dünyaya bir bizler ikili. Oyunumda шул вакыт җитте, мин 5 балл куям. 5 балл. 5 балл әлбәттә. Монда һич шиксез 5 балл, мин дә 5 балл куям. Энергетика, стиль, инде бик шат булыр идем мин ул үзе уйнап җырлаганын белсәм, инде теге имеш, дөрестән дә үзе җырлаганын белсәм, без обработка без ничего булса, вокал миңа бик ошады, стиль, ул нәрсә җырлаганын белә, һәм 5, әлбәттә 5. Монда Йылдыз синнән артык сорарга ярамыйдыр, кирәк түгелдер менә 5.
Иң ошағаны. Менә соңгы арада беләсеңме, менә хәзер теге бөтенебез маска белән йөрибез бит инде, әйбәт. Менә кеше маска белән йөргәндә, мин шундай бергә өйләндем. Мин кешене менә күзләре аша мин аның эмоциясын сразу күрә алам. Мин ул теге менә бу итнең күзенә карыйсың да, и күрәсең, ул просто менә яна менә. Ләззәт ала. Үзе җырлаганнан үзе рәхәт. Аларга рәхәт карарга, шундый нидер заряжать итә позитив 5 балл биргән. Әфәрин, беренче тапқыр 3-5-лек бездә. Алга дәвам итәбез. Сөмбел дигән кызыбыз, фамилиясе Загидуллина. Бик тә мотор җырлыйм дигән, легендар җырчы Әлфия Абзалова шикелле буласым килә дигән, шундый хыялым бар дигән. Аның җырын тыңлап китик. Карашларың белән зинһар сөеп карама, бара алмыйм яннарыңа, укны бар бит арада. Нигәлек күрмәдем. Мин бу кызны Инстаграмдан күргәлим кайбер чакта. Бу просто бомбический голос. Менә мин аның җырларына гашыйк, аның тавышына гашыйк. Ул менә даст дигән әйтне тавышы белән бу ондай җыр түгел. Безгә кисәбез гүзәлем ишетмәсә. Моның икенче куплеты, өченче куплеты миңа калса аның анда прям ул теге бөтен риз менә бу ни белән чыгарып теге бирә бит. Мин бу кызга уже әллә кашан 5-лек куйган идем. Мин әле уйлап йөрим, әйтәм, нишләп мин бу кызны безнең экраннарда күрмим? Потому что бу кызның бүтән әйбере бар. Бу кызның шикарный бар. Талант, и аңара бары тик алаңына. Аны инде менә бу 100 меңгә клип төшереп инде телевизиялардан аны күрсәм, мин бик шат булам. Салаватка теге 100 мең сум акча теге покой вермей, сез теге бардыгызмы? Менә үзенең сүзенә теге 5-лек куярлыкмы? Мин куярым 4-ле. 4-ле куяр идем, ләкин репертуар әзрәк кенә икенче кирәк. Безнең эстрад шундый төшенчә бар, без үзебез музыкантлар арасында теге голос с мясом диләр бит әле менә шундый. Месистый шундый мощный голос. Ләкин инде 4-ле дә бу җыракта минем иң югары балл. Йолдыз син инде бәя бирер. Безнең Йолдызда бар бит әле. Мин бу кызны мин шулай ук Инстаграмдан күреп беләм, урыннарына утыртмыйм. Мин үземнең фикерем. Карыйм чыннан да мин аның интервьюларында укып чыктым, интернетлардан, анда да кайлардан. Мин аңа 5-ле куям, чөнки минем инде 4 балл куярга аңа күңелем бармый, чөнки чыннан да кеше җырлый, мотор җырлый. Дөрестән дә 40 кеше булды дөнья җирендә. Иң яшьвә кесәсен булып чыкты монда. Ул рольне кемдер барбыр үзенең үстенә алырга тиеш инде. Риза. Киләсе җырчы кызыбыз да танышып китәсебез килә. Аның исеме Гүзәл Набиева. Нижний Камскидан кабаттан. Түбән Кама. Түбән Кама, ягъни Түбән Чулман дисәң дөрес булыр менә калса бу чиракта. Тыңлыйбыз. Илнас, менә монда кроссовкадан баянчы юк. Фон мотор, даже переход фоны бар. Синең бәяң. 2 куярга ярый дидегезме әле? Сине карамакта. Юк, иште куябыз. Беләсезме, ничектер 2 белән 3 арасында куябыз килә. Беләсезме, 3-ле куябыз. Ни өчен генә? Чөнки шул ук репертуарны бәлки дөрес сөйләмәгәндер. Бу кызның тавыш мөмкинлекләре бу фонограмма тоналисына туры килми. Ул түбәнрәк. Бәлки икенче җыр сайлаган булса, уңышлар була. Уңышлар булыр иде һәм мин төпле 3-ле куяр алырым дип 3-лене куйык. Чөнки Ялма, монда бер кеше сизеп тапмый, үз бәяңе. 2 куярга кулым күтәрелми. 3. Әлбәттә. Лилиягә 3 балл куябыз. Йолдыз 3 балл куябыз. Чагыштырып караганда 3 баллык инде. Иң мөһиме кайфанулы.
Мен енді мына шы Білесің сол қандақшар қатырады. Бабайлар ашына кірдіп отырасыз, мен бабайлар сөйлесілі. Мені білесіз, деп қазір жойлап қана башлы мен. Сіз кішкене вақытта, мен әлі қатыры, мен кішкене бабай білән шақтам қырбайынша. Білесіз, сөйлешіп отырасыз. Мен шушы Ринат Рахматуллиннің жырының аранжировщигіна 5 балл қойыр едім, әйбет. Бұл қызға қойыр едім 3 балл. Бұл қыз білән болды? Нәтижесі? Қошан болды, силе. Нәтижелерді жасадық. Так. Солат күлбеске тұршылы. Қазір бұл қыз білән бұлам екен текшіріп қарайық. Итак, келесі конкурсант қызбызына танышып кетесіз. Келе Набиева Гүзел деген қызыбыз Қобаттан Түбән Камадан. Meni bilasizmi narsa jalb etdi bu qizimizda go'zal bitalem. Tovushning nindir bir o'zine jalb eta turgan bir tembre ema ixtibar etgan bo'lsangiz. Уникальность. Уникальность. Фишка deb aytamiz. Fishka bu bo'lsa. Bor, lekin endi bilasizmi? Men qo'ydim 4 ball. 4 ball. Mana nishikdir, mana erkinlik yetib bitmay, rahatlanib, shusha bo'lgan unikal tovushni qo'llanib endi bir bomboviy savat aytmishlar, endi bomboviy emir yasab, shunday tilakda qolasi kelasi qizga, o'shlar tilaysi keladi. Yıldız seniki. Men 5 ball qo'yam. Chunki men tovushi menga o'xshadi, jillar o'xshadi. O'zida bek shibar qiz 4 ball qo'ya olmayman. Chunki mening professional anday bilimimda anday yo'q. Uyat bo'larandan so'ng uyat bo'lar. Bunda professional bilim kerakmi? Bunda bilasizmi fishka bo'lsa, men savat aytib ketdim. Fishka qiziq bit endi. Menga o'xshadi. degan. Men mana qiyofatini kelganda mana biz bitinda ko'ramiz, mana biz bitinda ijodiy kishi men kliplar tushirish olarakda mana simmetrичный лицо. Ул shunday ухоженный qiz, onun qoshlari, onun irinlari, ул motor, onu tomoshachi, ну mana приятно, аңара mana приятно будет смотреть bu qizga endi, bet. Tovushuna kelganda Ilnaz aytmoqli, shundan da бар уникальность, да, mana bu kavta eski radiolardagi son Elfile yapan şarkılarda kirib ketdi. Tovush bizning so'nggi orada bitdigi konservatoriya dekenda, onda butunsini shtampuyt, ularni ayirib bo'lmay qo'yib bergan. Tabiiy tovush desang durust bo'ladi. Ularning tabiiy tovushlari balki o'zinchalikli. Ularni shtampovayt deb chiqaralar. Men ularni tinglaganda radio qo'yib berganini taniyman. Kim ekansan so'rayman o'zimda. Men kim bu bitni? Неужели taniy olmayman. Mana shunga ko'ra originalность so'ng'orada mana unikальность kerak. Bu qizda bu unikальность bor. No, ijro bilan может быть azrakkina. Ay, прогадала. Shunga ko'ra qiyofatini unikальность uchun ish. U qiyofati 5li, unikальность 5li, ijro 4li. Shunga ko'ra necha qo'yirga mumkin? 14 ishga bo'labizda, o'rta natija 4,5. 4, давай 5li bo'lsin. Молодец. Kelasi jurchi yigitimiz Lukmanov Olmaz, Orsha yigiti. Shunga ko'ra sen bilasingdir. Tinglab ketik anan muzikal bilagi. Orsha yaqinlarında At yazarga o'tirdim. Ashulama uzaq yazmaganga ko'nglimni o'zgarmadi zaman Rustam qo'yib o'tirdim
Салат, синема шапарыга да. Опять-таки фикра киля цепляет, не цепляет. Цепляет ма? Ну, не зацепил. Ну, вот не зацепил. Оршаякларды башаңганда анста не зацепило. Ол теге мен ол теге мотор жырлы, кыяфаты тоже бик симпатичный егетке ошаган, но мені не зацепил нечто. Но мені лучшынан да менә клип төшерәсең, кыйммәтле клип төшерәсең и ышанасың бу клип хәзер бәрәчәк дип җибәрәсең. А ол не цепляет, понимаешь? Он ди Электрик аларга тешерсең. Он ди әйбет. И син уйлыйсың, ник чөнки син хоть нәрсә эшлә. Если он не цепляет, ну, оны тамашачы кабул итә. Без инде белсәк, бу клип электрик ала яисә җыр хит була икәнен белә алсак, biz bütünümüzün damında super mega җырчылар булар идек инде, бит number 1. Шуңа күрә ул пробовать итәсең, бу җырны җибәрәсең, икенче җырны җибәрәсең. Бу җыр белән ул мине не зацепил, бәлки икенче җыр белән ул мине зацепил. Әлегә бал 4. Хорошо. 4 бал куябыз. Йылдыз. Син нәрсә диярсең? Гитарга уйный, үзе җырлый. Минем чыннан да шулай ук күңелемә ятып бетмәде. Не зацепил, күңелемә ятып бетмәде булатыр инде таптарча. Теге егет белән чагыштырганда без барыбыз да 5 бал куйган егетнең исемен дә оныттым. Менә аның белән чагыштырсак да 4 бал куям. Илгиз аның исеме? Илгиз белән чагыштырганда 4 бал. Мин бу егетне шахсан беләм. Мин аның бу хәзер җырлаганын. Миңа көтелмәгән яңалык булды бу. Мин тыңладым да тавышы ничектер Айдар абыйныкына да хәтләтә Галимов име. Шундый йомшаклык бар икән тавышында. Инде бу үземнекеләрне яклый дип әйтә күрмәгез, миңа дөрестән дә ошады. Ниндер бәлки репертуар. Мин инде һаман һәрбер җырчының, һәрбер тавышның үзенең репертуары булырга тиеш. Шулай бит инде трактор көпчәген легковой машина куеп булмаган шикелле. Көче чагыштыру булды бу, конечно. Ну ладно. 4 бал. 4 бал. Бигәрәк әйбәт, 4 бал. Безнең коллегаларыбыз да 4 бал куйдылар. Алга таба дәвам итәбез. Беләсезме нәрсә? Һәрбер конкурсантның, һәрбер кызларның анда телефон номерлары язылган. Безнең ведущийдан да бәхетле кеше юк бу. Да. Егетләрнеке дә бар, Йылдыз Ешевская егетләрнеке дә. Кирәк түгел. Иләнгәч улашта җитмәде. Авыр. Киләсе безнең җырчы конкурсанткабыз белән танышып китәсебез килә. Ул да булса Мухаммед Гариева Алия. Аның җыры белән танышыйк. Диван таныш түгелме? Менә салат айтып китте бит әле, һәрбер тавышны бер нидә кысаларга кертеп стандартлаштыралар дип. Менә мин нәрсәгәдер менә шушы видеода, бу кыз баланың видеосында менә шундый күренеш күрдем, салат әйткән. Ләкин мин куяр идем 4 бал, чөнки бу ул сине максималь бал да, беләбез. Бу максималь балдан түгел, анда кемдер уйнап тора фортепианода, бу видеода име. Бу кызыбыз җырлый. Менә беләсезме, музыка факультетында укыган кеше буларак, мин менә шушы җырга, шушы менә артикуляция, жестикуляция, теге речевой аппаратның теге постановкаларын, ниләрен шул хәтле тилмерткән өчен бу баланы 4ле билгесе куям. Шуның өчен. Ну, бигәрәк әйбәт. Йылдыз, нәрсә дип әйтерсең син? Ничә бал бирерсең? Мин 5 бал куям. Бик зур рәхмәт. Сәбәбе нидә? Сәбәбе ошады. Шул ук сәбәп. Нәрсә дип әйтим инде, кеше чыннан да җырлый, шөгыльләнә, күренеп тора инде ул. Күлмәк кигән, между прочим. Конкурсларның лауреатлыгы да булгандыр. Да, эстрадный күлмәк кигәнне күренә. Менә нәрсә әйтәсе килә, менә без утырабыз бит инде. Иң объектив монда караш Йылдызныкы. Чөнки ул менә ошады, ошамады. Мин менә ничек кухняда разбираюсь, менә теге ризыкта ошады, ошамады. Ул шулай. Ә безнең мишәт итәм да профессиональ яклар диләр, свет, пересвет дип әйтергә может салат име хәзер. Менә шундай әйберләр. Башлый, баш ашыма, салат карышта без. Җайлап кына сүзне бирәбез. Менә әйтим инде. Безнең ну, бу стилистика, шушы нәрсә дим инде. Даже не знаю, что сказать.
Бу кыз бала укый, бәлки музыка мәктәбен бетергәндер, яки инде училищеның 1-2 курсында укыйдыр. Монда инде резонаторлар белән монда җырдан ничектер теге тавыш белән генә түгел, ничектер менә ни белән менә резонаторларны монда нитергә кирәк, потому что бу ул формат шундый. Ул безнең теге филармония, менә бу консерватория, ул безнең теге сугыш вакытларында, сугыш алдыннан гына кергән әйбер безнең татар эстрадыбызга менә бу формат теге Фахатовлар һәм башкалар. Ул гомумән чит илдән килгән стилистика миңа калса. Теге баянда әйтәләр татар халык инструмент. Баян ул тоже безнең татар халык инструменты түгел. Но мондый стилистикада менә җырлаганда ул дип җырлаганда кой яйсан bizim резонаторларны bütün çıгарга кирәк bütün әйберне. Теге тавыш белән генә җырлау, менә безнең сыман Илнасман тавыш белән генә теге тамак белән генә җырлау не пойдет монда. Монда стилистикада җитеп бетмәде. Менә Илнасманда җырлый икән әйбет. Монда тамак, аның тамагында мен чувствуем, теге стальные трослар сыман инде әйбет. Монда резонатор эшләре. Монда bütün организм вибрация биргән. Bütün менә бар синдә әзрәк потенциал. Укыдым мирага башламады. Значит, не все потеряно. Но ләкин ул берәүгә дә кирәкми. Ул андый җырлау берәүгә дә кирәкми. Мондыймы? Мине кеше белән ул берәүгә дә кирәкми. Нинди кирәк, Илнас, нинди кирәк? Әйтимме? Менә шундый кирәк. Икесе берәк кушсаңа була. Салат китмей хактып чыга. Дигән әле. Юк, синә килеп чыкмый. Сүзләремне кире алам диген. Ну, мин менә бу кызның җырда теге башында ул әзрәк кенә тамагын кысты. Соңыннан теге высокий ноталарда кыса, потому что ала алмады сыманрак. Теге астанрак әзрәк кенә ул ала алды бу әйберне. Мин бу кызга менә твердый 4 куям. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. 5-4 булды, аның уртача бала. Инде җәмәгать, без бүгенге чыгарылышка бүтән музыкаль видеороликларын карап чыктык. Менә ниһаять нәтиҗәләр әзер. Һәм сезнең игътибарыгызга мин икенче турга үткән егетләрне һәм кызларны сезнең белән таныштырып китәсем килә. Ул да булса Ахметова Адилә, Никитина Зарина, Абышева Алия, Халиуллина Айгел, Ахмедвалиева Галина, Мухуддинов Ильис, Загидуллина Сөмбел, Набиева Гүзәл һәм инде Мухаммедгареева Алия. Целых 9 безнең катнашучыбыз икенче турга үтте. Һәм 1-2 сүз проект буенча үткән егетләр, кызлар буенча яратмаган эшем ул да булса инде кешенең иҗатына, эшенә бәя бирү. Ләкин шулай да мине шушы диванга, шушы яшьләр без каршына утыртып куйдылар. Барысына да уңышлар телисем килә. Бу җиңелгәннәрдә, җиңелмәгәннәрдә, бу бары тик конкурс, шуңа күрә барысында уңышлар сезгә, кем мине күрә. Уңышлар сезгә, сез молодцы. Рәхмәт, бик зур Илнас. Йылдыз. Ибадуллина. Бердән-бер йылдызыбыз. Мин музыкаль конкурста жюри буларак беренче тапкыр утырам. Соңгысы түгелдер дип өмет итәм инде. Сизик без аны. Син балалар яхшы иде. Балалар яхшы, юк, мин чыннан да миңа ошады, яисә ошамады. Мин күбрәк шулай фикер йөрттем, чөнки минем инде музыкаль белемем дә юк. Мин җырчы да түгел, алардан аермалы буларак. Рәхмәт әйтәсем килә һәм барысына да уңышлар телим. Бик зур рәхмәт, Йылдыз. Салат мине хәзер. Күп әсерләнде. Мин әзерләмәдем. Мин үземне искә төшерәм. Йылдызлар фабрикасы. Әле Йылдызлар фабрикасы алдында теге созвездиялар битендә шундый формат бик күп конкурслар булды. Һәм мин шунда җыр белән чыгам да, беренче куплетның җырны башлыйм, 30 секунд. Все, спасибо. Следующий. Аңлатмыйлар да нишләп сине сайламадылар икәнен. Мин әйтәм, бу жюрida утырган кешеләр, мин әйтәм, кимсең сез мине бәяләргә? Мин аларга, мин үземә шулай әйттем. Мин аларга үч итеп, әйбәт, мин аларны менә һәрбер конкурстагы жюриларны, шунда беренче урыннарны алганнарны мин бөтенсен дә хәтерләйм. Һәм үч итеп мин үземә сүз куйдым. Мин әйтәм, я вам всем докажу. И мин менә как танк шел. Хәтерлим инде. Һәм шушында бу конкурста да үтмәгән кешеләр, бәлки алар мотивация булар. Алар безгә үч итеп, тагын да ныграк теге басым ясап,
әле киләчәктә без әле аларны күрербез дип уйлыйм. Шуңа күрә теге бу конкурстан кемдер выпал дисәк тә, әле конкурслар бик күп. Шуңа күрә үзләренә ышаналар икән, үзенең иҗатына ышаналар икән, үзенә ышана икән, димәк аларның киләчәге 100% булачак, аларга уңышлар телим. Бик рәхмәт. Только теге үч дигәннәрен дөрес аңласыннар, ачу үч дигәннәр килеп тәгәрмәс тикшеп, лабабойны ватып бирмәсеннәр, шулай бит инде. Шул. Җәмәгать, менә безнең ниһаять беренче турыбызның беренче этабы ахырына якынлашты. Үзегезгә ошаган җырчыны шушы язма астында комментарий өлешендә язып калдыралас. Әлбәттә, инде беренче каналга YouTube каналының аккаунтына теркәләргә кирәк булачак. Икенче чыгарылышта күрешеп калырбыз. Рәхмәт бик зур. Пока.